Иртәнге чәйләр сезне сәламли, дуслар. Барчагызга да хәерле иртә дип дәшәбез һәм без бүген сөйләшә башлаган идек. Әйе. Арбаларны җәйдән, әй, кыштан әзерлисезме? Чананы җәйдән. Әйе. Һәм гомумән нәрсәгә әзерләнергә кирәк, нинди ысуллар, кем ничек әзерләнә һәм гомумән әзерләнәсезме, юкмы дигән сорау куйган идек. Безнең Сиринә апа болай дигән, Үрдәк, бройлер сезоны ачар өчен бөртекләр туплау эшен башладык инде дигән. Менә бит алар инде уйлый башлаганнар. Аннан соң э, бер радио тыңлаучыбыз язган, э, без цементны саклап булмый бит кыш көне сатып алсак дигән идек. Илнар, сиңа бер киңәш. Э, саклап була дигәннәр, целлофан пакетка төреп куйсаң, Дым үтмәсә? Әйе, һава кермәсә, аны сакларга мөмкин, Илнар дигәннәр. Шуңа күрә, Илнар, бер дә борчылма. Хәерле көн. Мин җәй көне киез итек алган идем, э, юн диеп. Кыш җиткәнче көя ашап бетергән дигән. Сәлам белән Яңа Чишмәдән Нурания апагыз. Аны сабын белән куймадыгызмыни? Мин запас белән торырга яратам дигән Нурия апа Балык бистәсеннән менә бит алдан ук бөтен нәрсәне алып куя икән. Э, хәерле иртә, кызлар, егетләр. Мин кыштан ук инде яңа ел алдыннан ук крышкалар, банкалар яба торган әйберләр, уксуслар, банкаларның үзләрен алып куйдым. Бик рәхәт әзер торалар дигән. Менә бит кеше ничек әзер. Рөстәм Рифкатович, быел тәрәз төпләре туламы соң инде, буламы, нәрсә? Тәрәз төбең синең берничә тәрәз төбе саен кыяр, помидор үсәме быел, юкмы? А? Әзерлисеңме үсентеләрне? Белмим, әлегә уйлап караганым юк. Э, бәлки, бәлки, бәлки. Узган елда шулай дигән идең инде син.